Безнең үзәк өчен идеаль администраторның бер сыйфаты. Для галочки гына эшләмәү. Һәм шулпан. Гүнә чулпан. Дилереза. Сейчас, собери сразу. Не кушай. Пунктуальность. Ничек телим шуайсың деп жатыр, деймін. Вот. Миңа қалса идеаль администраторның сыйфатлары күп инде аның, әйме. Ләкин минем өчен, менә мин клиент буларак, минем өчен мөһим чын күңелдән ярдәм итәргә теләү. Мин ул сыйфатны 3P дип атыйм, чөнки педантичный, пунктуальный, перфекционист булырга тиеш ул. Булырга тиеш җаваплы, төгәл һәм үз эшен яхшы итеп башкаручы. Идеаль администратор ул ачык йөзле булырга тиеш һәм кеше белән сөйләшә белергә тиеш. Татарча белергә тиеш. Рилста төшергә ялмаска тиеш. Яратырга тиеш. Әйдәгез чәй эчәбез.